Инде иншаллах 5-нче көнне кояш баеганнан соң без таравих намазы укыйбыз. 6-сы көнне инде беренче көн безнең ураза көне булып санала, Рамазан ае булып санала. Һәм шуңа күрә 6-сы көнне без беренче көн ураза тотабыз. Алла бирсә дүшәмбе көнне. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә. Шулай бит безнең 1-2 көн ураза тоткач, аннан соң май бәйрәмнәре башлана. Әзрәк кенә ял көннәрендә дә рәхәтләнеп, йокы туйдырып, шулай бит уразаларыбызны тота алабыз. Әйткәнебезчә, безнең илебездә мөселман кешесенә бик яхшы шартлар тудырылган. Без кыш көне 10 көн ял итәбез, шулай бит. 10 көн буе кемдер анда ичеп ята, кемгәдер ул бәйрәм, шулай бит инде. Безнең өчен гыйбадат кылырга зур мөмкинчелек. Без нәфил уразасы тота алабыз 10 көн, төне буе тәһаҗҗүд укый алабыз 10 көн. Һәм шушы май бәйрәмнәрендә дә шулай ук кемдер җинаят кылырга мөмкин, яки янда ишерткеч эчемлекләр эчәргә мөмкин. Безгә ул тагын өстәмә мөмкинчелек булды Шагбан, Рамазан айларында гыйбадат кылырга. Рәхәтләнеп, шулай бит эштән бүленеп дип әйтик. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәгалә шушы биргән җиңеллек һәрбер урында да үзебезгә, динебез өчен без файда таба алабыз. Шуңа күрә бүген сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллах шушы Рамазан ае турында булыр. Рамазан аеның бийеклеге, дәрәҗәсе, фазиләтләре, ягъни аның безгә ни дәрәҗәдә алып килгән бүләкләре дип әйтик. Күп кеше бит Рамазан ае килгәчтен дә менә бүген генә телевизордан иртә белән ул әле чыкмады, эфирга чыгачак кына. Бүген менә барып яздырып кайттык интервью. Анда Рамазан аеның беренче көнендә чыга ул, ничек ураза тотарга, нәрсә ашарга ярый, нәрсә ярамый, шулай бит инде шулар турында, кайчан ашарга ярый. Шунда урамда сораштыру алып баралар татар кешеләреннән. Менә Рамазан аеның турында нәрсә беләсез? Татар кешеләре әйтә, бер нәрсә белмибез диләр. Татар кешеләре шулай бит татарча чип-чиста матур итеп бер нәрсә дә белмим Рамазан ае турында диләр. Чыннан да Рамазан аеның нәрсә икәнен күп татар халкы, хәтта үзен мөселман дип санаган халык та белмәскә мөмкин. Аның өчен ул үтеп китәргә мөмкин. Алар әйтәләр, әйе, менә мөселманнар ураза тота диләр алар шушы айда. Битте китте шулай бит. Әмма нәрсә беләләр алар? Бер нәрсә белмиләр. Бу айның нәрсә аңлатканын, безгә нәрсә алып килгәнен белмәскә мөмкиннәр. Чыннан да әгәр дә җиһанга карасак, шулай бит менә бер нәрсә үзгәрми Рамазан ае кирү белән. Кояш икенче төрле яктыртмый. Кышлар икенче төрле сайрамый, шулай бит. Сулар икенче төрле акмый. Җиһанда бер нәрсә үзгәрми ул. Мондый күзлек белән караганда. Әмма бу күңел күзе булмаган кеше өчен генә бу. Әгәр кешенең күңел күзе булса, әлбәттә аның хисләре, тойгылары аңа шушы булган җиһанны башка төрле тасвирлаячак. Һәм шуңа күрә дә Ибн Габбас радиллаһу анһудан килгән хәдистә дә булай дип әйтелә. Рамазан ае өчен махсус ел башыннан бирле Аллаһы Тәгалә җәннәтне бизи. Җәннәтне бизиләр ел буе. Менә яңа елга әзерләнәләр бездә шулай бит, декабрь башыннан дип әйтик инде. Бу бер ай алда әзерләнә башлыйлар. Чыршыларны качан куялар? Бер 10 көн каладыр инде, шулай бит 15 көн каладыр инде. Кемдер бер ай алдадыр, бәлки, белмим. Әмма Рамазан ае өчен җәннәтне бизиләр ел башыннан. Уйлап карагыз әле. Әзерлек бара. Димәк, бу гади ай түгел бу. Монда ниндидер мәгънә бар, ниндидер дәрәҗә монда бар. Махсус җәннәтне шушы бер ай өчен генә бизәсәләр, ел башыннан, шулай бит. Һәм Рамазан аеның беренче төне башланган вакытта Аллаһы Тәгаләнең тәхете астыннан җил исә башлый. Ул җилнең исеме Мусира. Шунда җил исә башлый. Бу җил искән вакытта җәннәттә җәннәтнең ишекләренә, капкалары шыгыр-шыгыр кили башлыйлар, килер. Җәннәттәге агачлар кыштыр-кыштыр яфракларын селкетә башлыйлар. Һәм хур кызлары балконга чыгалар. Чыгалар да бу нәрсә диләр? Нинди матур тавышлар бу ди, бездә мондай тавышларны ишеткәнебез юк диләр. Уйлап карагыз әле. Балконга чыгалар, шулай. Нинди матур тавышлар, безнең мондай тавышларны ишеткәнебез юк диләр. Аллаһы Тәгалә җәннәт хуҗасына, сакчысына, Ризванга әйтә. Шушы айда ди, минем ди ураза тоткан
мөселман бәндәләремә җәннәт ишекләрен ачып куйды. Ә Мәликкә әйтәчәк, бу җәһәннәмнең тәмухның сакчысы инде. Минем өчен ураза тоткан мөселман бәндәләре өчен тәмух ишекләрен ябып куйды. Менә гел сорау бирәләр, хәзрәт. Рамазан аенда кеше үлеп китсә, ул тәмухка кермиме? Тәмух ишекләре ябык буламы диде. Менә бу хәдистә җавап бар. Аллаһ Тәгалә әйтә, ураза тоткан мөселман кешеләре өчен ябык булыр тәмух ишеге. Калганнар өчен ачык, борчылмагыз. Калганнар өчен ачык, анда бар. Махсус, специально аларны ачып кертәләр анда, монда борчыласы юк. Шулай. Бу бары тик ураза тоткан мөселман кешеләре өчен генә ябык була. Тәмух ишекләре. Ә җәннәт ишекләре шулай юк. Ураза тоткан мөселман кешеләре өчен ачык була. Мөхтәрәм кардәшләр, шушы хур кызлары на хәбәр иткәч, Рамазан ае кирде дип, алар әйтәләр. Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар. И Аллаһыбыз, и Раббыбыз, шушы айда безгә кияү табып бирәле диләр. Шушы айда безгә кияү табып бирәле диләр. Алар шулай бит инде интегәләр, аларга ир кирәк. Алар безне яраталар әле күрмәгән килеш. Һәм безгә кияү табып ярәштереп куялы диләр шушы айда. Менә бу айда ураза тоткан кешенең шулай бит инде җәннәттә инде иншааллаһ хатыны билгеләнәчәк. Кем ураза тотмый, аларга юк инде шулай. Шушы мондагы ямсыз карт хатыны белән шулай бит инде көн күреп, шул хыялланып кына аның көнен үткәрә инде ул. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, бик тә хикмәтле вакыйгалар шушы айда бара. Безгә күренми булар берсе дә. Без аны күрмибез, әмма без аны тоябыз, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм дә ки Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан аенда һәр кичне шушы җиһанга аваз сала һәм әйтә: шушы көндә, шушы айда миннән берәр нәрсә сораучы юк микән ди, мин аңа бирер идем ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: сорагыз ди. Монда, мөхтәрәм кардәшләр, теге Путин конференция үткәргәндә көтеп алабыз бит. Ел буе әзерләнәбез. Сорауларыбызны әзерләйбез, шулай. Монда проблеманы хәл итеп була. Шушы елга бер тапкыр проблемаңны хәл итә аласың син. Кеше нәрсә генә сорамый, шулай бит инде. Ә монда Рамазан аенда ай буе һәр кичне президенттан да көчлерәк бөтен проблемаңны хәл итүче бер зат бар. Шул әйтә: сораучы кеше юк микән бүген ди, мин аңа бирер идем ди. Сорасын ди. Һәм әйтә: тәүбә итүче юк микән ди, мин аны гафу итәр идем ди. Тәүбә итүче юк микән шушы көндә ди, шушы айда ди. Һәм гафу сораучы юк микән ди, мин аны гафу итәр идем ди. Аллаһ Тәгалә шушы 3 сорау белән җиһанга мөрәҗәгать итә. Ул әзер. Рамазан аеның һәр кичендә ул әзер безне гафу итәргә. Сора, тәүбә ит. Аллаһ Тәгаләдән гафу сора. Аллаһ Тәгалә шулай бит сиңа инде бирүче. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шушы Рамазан аенда һәр көнне ифтар вакытында, авыз ачкан вакытта меңләгән кешене Аллаһ Тәгалә тәмухтан чыгара. Меңләгән кешене тәмух газабыннан коткара. Сез әйтерсез, ничек инде әле тәмухта беркем юк, монда ифтар, шулай бит инде. Бу вакыт дигән әйбер, бу безнең өчен генә бар бу. Аллаһ Тәгалә өчен бу әйберләр алар икенче төрле эшләнә. Шушы ифтар вакытында, авыз ачкан вакытта меңләгән кеше тәмухтан котыла ди. Һәм һәрбер көнне шулай, һәрбер ифтар вакытында шулай ди. Җомга көнне Рамазан аенда Аллаһ Тәгалә һәр сәгатьне меңләгән кешене тәмухтан коткара ди. Инде һәр көнне генә түгел, кич белән генә түгел, һәр сәгатендә җомганың Аллаһ Тәгалә кешеләрне тәмухтан чыгара ди. Ә инде Рамазанның соңгы көне килеп җиткәч, моңа кадәр ничә кеше тәмухтан коткарылган булса,
шуның кадәр кешене тагын Аллаһ Тәгалә тәмуктан чыгарады. Тәмуктан коткарады. Менә нинди рәхмәт айы, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә шушы айда нинди нигъмәтләр бирә безгә. Менә без әле генә монда санап киткән нигъмәтләр арасында безгә кирәк булган, без хыялланган бөтен әйбер бар. Сиңа нәрсә җитми? Бәхетме? Акчамы? Сәламәтлекме? Нәрсә җитми сиңа? Яхшы эшме? Аллаһ Тәгалә бөтенесен бирә. Гынахларың борчыйма сине. Аллаһ Тәгалә гафу итә. Хатын кирәкме сиңа? Аллаһ Тәгалә сиңа иң яхшысын әзерләп куя. Нәрсә кирәк сиңа? Нәрсә җитми сиңа? Рамазан айында Аллаһ Тәгалә буларның бөтенесен дә бирергә әзер. Сора. Ураза тот. Иман белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать ит кенә. Шуңа күрә урамда кешедән сорасаң, Рамазан турында нәрсә беләсең дисә, бер нәрсә белмим дигән кеше ул мискин кеше. Ул мискин кеше. Әгәр дә берәр нинди блондинкадан сорасаң, распродажалар турында, ул сиңа нәрсә ди? Менә бу пятница монда распродажа ди, суббота монда ди, воскресенье монда ди. Көтеп торалар распродажаны, шулай ди. Иманлы кеше дә шуны көтә. Рамазан айын көтә. Рамазан айы иманлы кеше өчен, ул имансыз кеше өчен распродажа кебек ул. Бөтен нәрсәне ала, теләгән әйберен ала шушы кичтә. Аңа бер нәрсә кирәкми. Бары тик гыйбадәт, ураза гына кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, минем өммәтемә Рамазан айында 5 әйбер бирелде, миңа кадәр булган өммәтләргә ул бирелмәде ди. 5 әйбер. Нәрсә ул? Беренчесе, мөселман кешесенең авызыннан килгән начар ис Аллаһ Тәгалә өчен ул хушбуй исләреннән дә тәмлерәк булырды. Мускус, миск. Шундый ис булырды. Чыннан да ураза тоткан кешенең авызыннан начар ис килергә мөмкин. Кемгәдер ул үзенә хәтта ошамый кешенең. Иснәп карыйлар шулай бит инде. Кеше белән аралашкан вакытта үзеңне бик уңайсыз хис итәсең. Берәр нинди эшләр алып барганда шулай бит инде. Эшлекле. Уңайсыз. Әмма Аллаһ Тәгалә өчен бу ис шушы мускус, миск исеннән дә тәмлерәк ди. Ифтар кылганчы, авыз ачканчы фәрештәләр шушы кеше өчен гафу сорарлар ди, икенчесе. Ураза тоткан кеше өчен. Көнне буе йоклыйсыңмы син? Эшлисеңме син? Фәрештәләр синең өчен гафу сорап торалар. Синең өчен дуга кылып торалар. Көнне буе авыз ачканчы. Шушы Рамазан айында шайтаннар быгауланып, Аллаһ Тәгалә Җәбраил алейһиссәламгә әмер бирә, шайтаннарны быгаулап су төбенә ыргытырга, диңгез төбенә ыргытырга. Җәбраил алейһиссәлам бик көчле. Бөтен шайтаннарны тотып диңгез төбенә ыргыта. Ләкин анда шайтаннар бөтенесе дә быгауланмый. Безнең барбер теге үзебез яныбызда булган шайтаннар кала. Бар шайтаннар вәсвәсә кылучы, шундый зыян китерүчеләр бар. Ягъни безнең яныбызда йөриләр алар бер туктамый, безне начарлыкка этәреп. Менә иң шушы начарларын тотып су төбенә ыргытыла. Башка көндәге кебек алар мөселман кешесенә зыян китерә алмыйлар. Аллаһ Тәгалә безгә булыша. Дүртенчесе, шушы Рамазан айында җәннәт бизәлә дидек. Аллаһ Тәгалә җәннәтне бизи. Һәм шушы җәннәткә әйтә: әзер булып тор ди. Тиздән минем кылларым шушы дөнья мәшәкатеннән арынып сиңа киләчәкләр ди. Ягъни ишекләреңне ачып тор ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә монда шулай ук бик зур сүз бар. Дөнья безнең өчен барбер гел мәшәкать, гел борчу. Һәм мөселман кешесе өчен үлем ул кытылу дөнья мәшәкате һәм борчуыннан. Шуңа күрә аннан куркырга кирәкми. Үлемнән соң безне нәрсә көтә? Үлемнән соң безне рәхәт тормыш көтә, җәннәт көтә. Безнең өчен махсус бизәлгән, безне махсус каршы алалар. Алып керәләр һәм сине көткән бөтен шушы бүләкләрне сиңа тапшыралар. Әзерләнеп торды җәннәткә, тиздән минем кылларым
шушы дөнья мәшәкатеннән котылып, калдырып, авырлыкларны калдырып, монда киләчәкләр ди. Һәм бишенчесе ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, һәрбер кичне Аллаһы Тәгалә мөселманнарның гөнаһларын гафу итәчәк ди. Инде сахабалар сорыйлар: "И Расулаллаһ, бу кадер кичеме?" дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Юк ди, кадер киче ул аерым ди. Ә монсы ди, әле аның тагын булыр аерым гөнаһларны кечерә торган Рамазанның соңгы киче ди." Менә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгаләнең шушы Рамазан аенда биргән нигъмәтләре безнең өчен. Нинди үзгәрешләр булар безгә күренмәгән шулай. Әлбәттә, күңел күзе булмаган, иманы булмаган кеше ул моны күрми дә, сизми дә. Әмма без менә шушындый куанычлы күңелле хисләр белән Рамазан аен каршы алып, аңлап, сеңдереп, иншааллаһ, хәерле гыйбадат белән тотып чыгарга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде иншааллаһ рус телендә сөйләп китик. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, у нас не то что приблизился, можно сказать, уже настал месяц Рамазан. В конце недели 5 числа, после заката солнца, у нас начинается месяц Рамазан. Мы будем читать уже таравих. Таравих – специальный намаз, который есть в месяц Рамазан. Представляете, для месяца Рамазан даже есть специальный намаз. Больше нигде такого намаза нет, достоверного. Говорят, вот в ночь Лейлатуль Кадр, в ночь Раджаб, в ночь там еще какой-то там, да, Бараат, есть свои намазы. Но доказательств строгих таких из сунны на эти намазы нет. Но есть доказательства, что в Рамазане есть дополнительная молитва, называемая таравих, который в честь Рамазана читается. И вот 5 числа, иншаллах, мы начинаем читать этот намаз. Он состоит из 20 рикагатов. Кто-то говорит, можно читать 8, можно читать там 10 там и так далее, да? На самом деле, самое правильное это 20. Хадисов, говорящих про таравих, что их 8, нет. Там не говорится, что это таравих. Там говорится, что это дополнительные какие-то молитвы, которые читал пророк саллаллаху алейхи ва саллям. А вот то, что Умар радийаллаху анху сказал читать 20 рикагатов таравиха, и ни один из великих сподвижников на это не возразил, наоборот, они с этим согласились, это говорит, что 20 рикагатов – это согласованные всеми сахабами, учеными количество рикагатов таравих намаза. Иджмах называется это. Это такое же для нас доказательство, как Коран и Сунна. Иншааллах, перед Аллахом 20 рикагатов это немного. Да, кто-то выходит через 8. Почему? Только из-за одной причины. По какой? Лень. Лень стоять 20 рикагатов. Только по одной причине. Поверьте, кто говорит, что 8 только сунна и уходят, они стоят на улице и разговаривают. То есть, можно же это время провести в дополнительных молитвах, намазах, правильно? Поэтому, иншаллах, 5 числа у нас начинается таравих намаз. А 6 числа уже будет первый день уразы. Вы, иншаллах, с утра, а надо поесть во сколько? Наверное, посмотрели, да, уже календарь? До... Иншаллах. Ну, пока вот где-то час 15, да, уже. Да. Ну, там подвинется на полчаса где-то. Попозже будет. Передвинется немножко, потому что у нас летнее время наступает, где вообще исчезает время яствует, так скажем, да? Да. Да, вот уже пока вот до часа уже практически мы должны поесть. То есть это непривычно для нас пока, да? Ночью кушать. Но поверьте, это только первые 3 дня. Потом спокойно будем трескать в обе щеки, да? Рахатлянып, нормально все будет. Вот первый день уразы, иншаллах, будет у нас 6 числа, то есть с понедельника. Пусть Аллах Тааля облегчит нам это поклонение. Как пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: Аллахумма баллигна Рамадан. Пусть Аллах даст нам увидеть Рамадан. Дорогие друзья, что за месяц Рамазан?
Для кого-то кажется, что месяц Рамазан – это месяц мучений. Без еды, без питья и без половой близости. Да? То есть нельзя спать с женой в дневное время. Когда один был вагаз такой среди женщин, они намаз не читают. Что, говорит, надо делать, чтобы уразу держать? Я говорю, вот нельзя есть, пить. Я говорю, вот, половую близость нельзя в дневное время. Одна говорит, а кто днем с мужем спит? Говорит, никто днем не спит, говорит, только ночью. Ночью можно, говорю, да. Тогда все нормально. То есть для кого-то это тоже лишение. То есть он отказывается от близости в дневное время. Поэтому ассаум переводится как воздержание. Воздерживаться от самых таких сладких вещей в этой жизни. То, что доставляет нам наслаждение. Еда, питье и половая близость. Потому что все остальные вещи без этих трех нам не нужны. Зачем нам тонна золота, если нет красивой бабы рядом, да? Зачем? Поэтому все миллиардеры, да, женаты на молодых девушках. Это естественно, как бы, да? Поэтому это комплект, да, прилагается к миллиардам. Если ты голоден, опять-таки, зачем тебе тонна золота, если тебе есть нечего? Золото тебе не нужно. А если нет воды, то тем более здесь уже ничего не надо, как говорится. Поэтому это самые такие три вещи, которые нас связывают с этой жизнью и доставляют нам удовольствие, и ради которых, в принципе, мы с утра до вечера работаем. Чтобы достичь вот этих трех вещей, чтобы эти три вещи были качественные, вкусные, хорошие, так скажем, да? И мы от них отказываемся добровольно. Добровольно мы говорим от халяля, это разрешено. Мы говорим, о Аллах, ради тебя мы от этого будем отказываться. От Хайсама, рады Аллаху анху, передается хадис, он сказал, если человек оберегает себя от больших грехов, то у него остальные грехи простятся между прошлым Рамазаном и этим Рамазаном. То есть человек живет от Рамазана до Рамазана. Он вошел в Рамазан с уразой, с намерением, с иманом, все, что он делал до этого Рамазана, прощается. Если он, конечно, делал больших грехов. И также между пятницами то же самое происходит. Если он не делал больших грехов, то между пятницами, иншаллах, Аллах Тааля прощает грехи. Поэтому Рамазан – это месяц очищения. Очищение от грехов. Очищение души. Это месяц, можно сказать, перерождения, перезагрузки. Это такая возможность, вы даже не представляете. Сейчас очень много людей на свете, у которых депрессия. Почему? Потому что нет перезагрузки. Они собрали весь груз этого мира на себе и дальше нести не могут. Поэтому что они делают? Кто-то наркоман, кто-то спивается, кто-то в азартные игры уходит, кто-то не вылазит там из кино, из театров, потому что он уходит в параллельный мир. Для него это важно. Некоторые настолько сильно уходят в кино, что начинают этим жить. Знаете, да, там есть специальные фан-группы, там, «Звездных войн», например, они переодеваются, общаются. У них даже свой язык там есть на самом деле. Они выучили этот язык. Все, это на полном серьезе они. Почему? Они хотят уйти от реальности, забыться хотят. И у нас есть такая возможность, Аллах Та'аля дал нам религию. Нам не надо сходить с ума для этого. Нам надо просто перезагрузиться. 5 раз в день намаз читаем, раз в год мы уразу держим. Представляем себе рай, который нас ждет. Милость Аллаха, которую нам обещал, и мы перезагружаемся. Мы снимаем с себя всю боль, вот всю эту ношу, то, что носим каждый день. Все эти переживания, которые не дают нам покоя, лишают нас сна. От Абу Хурайры, рады Аллаху анху, передается хадис. Пророк саллаллаху алейхи говорит, каждое хорошее деяние, которое делает человек, умножается, говорит, на 10 от 10 до 70 раз. Каждое хорошее деяние. А вот ураза
ураза. Это Аллах Та'аля говорит, это кудси хадис. А ураза, говорит, Аллах Та'аля говорит, это, говорит, ради меня делается. То есть, представляете, вот от 10 до 70 раз любое деяние умножается, кроме уразы. Кроме ураза здесь не относится к этому, так скажем, к этому счету. Аллах Та'аля говорит, فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ. Потому что, говорит, ураза это, говорит, мое, и я, говорит, буду давать саваб. Человек никогда не узнает, пока не встретится с Аллахом, сколько весит его ураза, насколько он получил саваб. Это такое поклонение чистое. Это настолько такое поклонение, которое никто не знает, кроме Аллаха. И поэтому, только встав перед Ним, ты узнаешь, что ты за это получил. Это о чем говорит? Это говорит о том, что когда Аллах Та'аля вознаграждает, Он вознаграждает, дает много. Он дает много. И поэтому не надо думать, что моя ураза там ничего не весит и так далее. Мы просто не знаем, насколько она весит. Я уже говорил вам, да, такой вопрос мне задают. Хазрят, как правильно руку держать? Вот так держать, когда дуа делаешь? Или вот так? Как лучше, говорит, так или так, говорит? Лучше, говорит, так держать, люди говорят. Потому что милость Аллаха, чтобы не проронить ничего, да, так держишь. А я держу так. Я говорю, знаете, если Аллах Та'аля дает, Он дает много, поэтому я вот так держу. Да. Я готов, говорю, взять много. Да, чтобы поместилось. Потому что Аллах Та'аля, если Он дает много. Вот ураза, дорогие друзья, то же самое, когда Аллах Та'аля дает вознаграждение за уразу. Аллах Та'аля дает очень много. Никто не знает. Ангелы не знают счету. И также Аллах Та'аля говорит, почему так? Потому что, говорит, Он оставил страсти, интимную близость, еду, питье, говорит, ради меня. Он сам добровольно себя, говорит, этого лишил. Вы представляете? Сейчас люди не могут лишить себя добровольно даже от мерзкой еды. От всяких червячков, от харама, да? От крови. Люди не могут себя лишить даже от этого добровольно. А как люди добровольно лишают себя от чистой еды, то есть от халяль еды? Ради чего? Только ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому, говорит, Аллах Та'аля – это великий поступок. Это победа над самим собой. Добровольно, в жаркие дни, днем. Если бы ночью это оставил бы, да, другое дело. Лег, утром проснулся, уразы уже нет. Но ты днем оставляешь, когда надо быть активным. Вот это, поэтому Аллах Субханаху ва Тааля говорит, поэтому, говорит, я вознаграждаю за это. Потому что Он отказывается от самого любимого и сладкого в этой жизни. Вот от этих трех вещей. «Валисаими фархатан». И для тех, кто держит уразу, будут две радости. Первое – это во время ифтара. И второе – во время встречи с Аллахом. Во время встречи с Аллахом мы уже поняли. Когда мы узнаем, какой саваб получаем, действительно мы радуемся. Но чему мы радуемся во время ифтара? Еде? Еде на самом деле нет. Мы радуемся не еде. Мы радуемся, что ради Аллаха мы продержали этот день уразу. Мы победили себя. Мы радуемся тому, что теперь Аллах Субханаху ва Тааля разрешил нам есть. Мы, как праведные рабы, как воспитанные дети, сидим и смотрим на еду, которую мы можем взять в любой момент, а мы просто сидим и смотрим на нее. И когда муаддин говорит азан, мы Аллаху говорим: «О Аллах, Ты разрешил». Радуемся и кушаем. Мы радуемся этому разрешению. Вы представляете? Однажды в детстве у нас была собака. Она была очень умной. Вот выносил еду собаке, да? Выношу еду, ложу перед собакой и говорю: не трогай, не ест. Потом я говорю: все, теперь можно кушать. Ест. Понимаете?
Если собака вот возьмет после моего приказа, например, да, там, не трогай, все равно начинает есть, что я с ней сделаю? Ничего не сделаю. Я все равно вынес эту еду этой собаке уже, все положил. Это ее еда, кушай, пожалуйста. Но я говорю, не ешь. Смотрит на меня такими глазами, щенячьими, да, и просто стоит и ждет, пока я разрешу. Понимаете, вот так же человек. Перед ним стоит еда, а он ждет приказа от Аллаха. И когда Аллах Тааля ему скажет, он ест. Если Аллах Тааля скажет нет, то он не будет есть. Вот это покорность. Вот это покорность Аллаху Субханаху ва Тааля. Только верующий человек может так сделать. Обычному человеку ты никогда не объяснишь вот эти вещи. Обычный человек, он когда хочет пить, он все пьет. Правильно? Он и мочу пьет, он и водку пьет, и пиво пьет, и из копытца пьет, потом в козла превращается. Да? Если он хочет пить, он все пьет. Это же сказка про уразу, да? Иванушка, не пей, да? Козленочком станешь. Это про уразу как раз. Сказали, говорили, не пей. Ураза нельзя. Вот козленочком стал. Вот так же человек, дорогие друзья, Аллах Тааля нам говорит. Не трогайте. Все, человек не трогай. Разрешил Аллах Тааля. Вот он из-за этого разрешения радуется. Радуется, что, альхамдулилля, Аллах Тааля теперь ему разрешает. Дорогие друзья, в месяц Рамазан любое хорошее дело записывается как фарз. Саваб. То есть саваб за это будет как за фарз. А за фарз будет саваб 70 раз больше. На свете нет ничего больше приносящего саваб, чем фарз деяния. Нет ничего. Иногда вот, например, говорят, пропущенный намаз же, если у нас каза делаем, да? Некоторые хазряты говорят, вы, говорят, покайтесь за пропущенные намазы и побольше нафиль намазов читайте, и все будет нормально. Другие говорят, зачем больше читать нафиль намазы, если вместо них ты можешь делать каза? Пропущенные намазы. Лучше делать каза. Потому что лучше фарза ничего нет. Потом только идет нафиль. И вот за любое хорошее деяние во время Рамазана тебе дается саваб как за фарз. А за фарз будет саваб 70 раз больше. Во время Рамазана, дорогие друзья, увеличивается питание, пропитание. То есть Аллах Тааля больше записывает пропитание этому человеку. За то, что он держит уразу. За то, что он добровольно отказывается, Аллах Тааля ему дописывает дополнительное пропитание. Кто-то может сказать, вот он не кушает во время уразы, поэтому он сэкономил, поэтому денег осталось больше. Нет, конечно. Конечно, нет. Мы во время ифтара это все догоняем. Сэкономленное мы догоняем. Здесь другой момент. Здесь момент, что Аллах Тааля, видя, что ты абсолютно не привязан к этим мирским благам, что ты можешь добровольно отказываться, дает тебе их больше. Потому что ты выдержал испытание. Всегда так, на самом деле, дорогие друзья. Аллах Тааля любит человека. И когда Аллах Тааля лишает человека денег, он специально лишает для того, чтобы приблизить его к себе, чтобы он не ушел в этот мир. Поэтому, если мусульманин бедный, не переживай. Это во благо. Тебе же будет лучше из этого. А если ты не привязан к этим богатствам, Аллах Тааля тебе дает. Много дает, пожалуйста. Ты видишь, что ты делишься, видишь, что ты можешь отказаться от них в любой момент. Если люди делают ифтар, то есть разговение кого-то кормят во время Рамазана, то саваб за это как за освобождение раба. Как за освобождение раба. Сейчас у нас, к сожалению, к счастью, не к сожалению, да, к сожалению, потому что такого саваба не можем достичь, к счастью, что такого института нет, как рабство. Рабство, альхамдулилля. Да? Поэтому этот институт упразднился на государственном уровне, то есть на уровне ООН. Все, что это есть, это незаконно. Как-то, я же говорю, из Эфиопии видели одного человека, там переехали, там за рубежом встретились и разговариваем с ним. Мы говорим, а у вас рабы есть? Он говорит, есть, говорит, рабы, да. Говорит, а людей у вас едят, там каннибалы есть? Нет, говорит, вы что, говорит. Он сидел. Мало, говорит, очень мало. То есть где-то еще, если что-то есть, такие вещи, это незаконно все.
Понимаете? А раньше это было законно, рабы. Поэтому мы не можем освобождать рабов делать саваб, но мы можем делать ифтар. Кого-то накормим, все, альхамдулилля, такой же саваб, как за освобождение раба, получаем. Поэтому, иншаллах, тоже можно воспользоваться этой возможностью. Первые 10 дней Рамазана – это милость Аллаха. Вторые 10 дней – это прощение. Третьи 10 дней – это освобождение от ада. Поэтому каждые 10 дней Аллах Тааля дает отдельную радость и милость и прощение своим рабам. Надо ценить эти каждые 10 дней, каждую, так скажем, декаду Рамазана. Вот сейчас закройте глаза и давайте представлять сейчас. Я буду читать хадис, а вы представляйте. Если один из рабов будет держать пост месяца Рамазан, то в раю он женится на 2 женах из числа гурий. Представляете уже, да? Хор кызлары гурии пошли, да? Эта гурия сидит в шатре, сделанном из жемчуга. Аллах Тааля в Коране говорит, в раю есть гурии с красивыми глазами, скрытые в своих шатрах. У каждой жены будет 70 одеяний, не похожих друг на друга. Разные одеяния. Им будут даны 70 различных ароматных запахов. Каждый из жен будет на кровати, сделанная из рубина. Эти кровати сотканы из жемчуга. На каждой кровати 70 матрасов из хорошего атласа. Как пророк ﷺ описывает. У каждой жены будут 70 прислуг. И это награда для постящихся в месяц Рамазан. За каждый день. Другие деяния во время уразы не входят в это число. Можете открыть глаза. Насладились? Да? Представили? Все. Уразу продержали, у нас там уже 2 жены нас ждут из гурии. У них уже все есть. Дом есть, кровать есть. Из рубина, из жемчугов, ничего делать не надо. Тут берешь девушку из клуба, надо еще в нее вложиться. Понимаете? Губы накачать, зад перед накачать, да? Надо вложиться в нее, айфон купить новый, квартиру, машину, Porsche Cayenne туда-сюда. А здесь ничего не надо. Понимаете? И вот человек глупый, он продает эти 2 жены уже обеспеченных на эту из клуба, в которую еще надо вкладываться. Мало того, она БУ, да? Мало того, у нее пробег уже большой. Она сменила уже сколько-то владельцев. Да. ПТС дубликат там уже. Да, там уже записи нет. ПТС давно уже дубликат или утерян. Понимаете? И человек глупый меняет вот этих 2 гурий на вот эту девушку. Еще она будет высасывать постоянно мозг на протяжении там какого-то времени. Представляете? Настолько глупый человек. Это реальность, дорогие друзья. Мы в этом мире на какие-то непонятные вещи растрачиваем свое время, свою силу, а потом там этого лишаемся. Аллах Тааля говорит, будьте терпеливы. В этом мире возьмите то, что я вам разрешил, а то, что вам не разрешено, но вы хотите взять, там будет сполна. И все это будет лучше. И лучше это будет не в десятки раз, а в 1000 и в миллионы раз, дорогие друзья. Поэтому верующего человека ожидает действительно большие радости, но это может понять только верующий человек. Для неверующего это еще там дальняя перспектива, да? Будет, не будет, надо пока насладиться, а пока ты наслаждаешься, ты можешь нажить большие проблемы и уйти из этого мира с этими проблемами. Иншаллах, пусть Аллах Тааля даст нам продержать эту уразу, этот Рамазан. Для кого-то она будет последней. То есть это ураза. Там для кого-то. Может и для меня, может для кого-то из вас. Ни у кого нет гарантии. Для кого она будет последней. Поэтому надо продержать ее так, как будто ты держишь в последний раз. Второго шанса может не быть. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين
إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.